Мин әйтәсе сүзләр безнең арада гына калырга тиеш. Мин Бранны үзе егылып төшкән дип уйламыйм. Минемчә аны этеп төшергәннәр. Моңа кадәр ул бик әйбәт үрмәле иде. Кемдер аны 2 тапкыр үтерергә маташты. Ни өчен? Нигә гаепсез баланы үтерергә кирәк? Күрергә тиеш булмаганны күргән булса гына. Нәрсә күргән, миледи? Мин белмим. Тик иманым камил бу Ланнистерларга бәйле. Аларның тәхеткә тугры булуларына шикләнерлек сәбәпләр бар инде. Үтерүченең хәнҗәрен күрдегезме? Андый бәндә өчен артык затлы әйбер. Йөзе Валерия кырышыннан, Саба аждаһа сөягеннән хәнҗәрне аңа кемдер биргән. Безнең йортыбызда кунак итеп, мине үтерергә маташканнармы? Сугыш телиләр икән. Андыйга китсә, мин синең белән булам. Хыдайлар чытырманында сугыш оештырырга җыенасызмы? Сугышчан сүзләр өчен сугышка бик тиз әверелә. Ә без әле барысын да белеп бетермибез. Лорд Старк булар турында белергә тиеш. Кызгынга мондый хәбәрне ышандыра алмыйм. Мин үзем анда барам. Юк, Винтерфеллда һәрвакыт Старк утырырга тиеш. Мин үзем барам. Яни, юк. Мин тиешмен. Мин сезнең белән юлдаш итеп сакчылар төркемен җибәрермен. Зур төркемгә игътибар күбрәк булыр. Ланнистерлар минем баруымны белергә тиеш түгел. Мин сезнең белән барыйм. Патшалар тракты ялгыз хатыннар өчен хәтәр урын. Ә Бран белән нәрсә? Мин Хыдайларга айдан артык ялвардым. Хәзер Бран язмышы алар кулында.